Татарстан Республикаһы халыктар дуслыгы йорты. Бында милләтара татулыкка нигез һалынган. Татарстанда яшәүче башкортларны берләштергән бер урыннарның береһе. Был төбәктә яшәүче башкортлар төрле елларда, төрле сәбәпләр менән Башкортстандан Татарстанга юл алган, ошында төпләнгән. Тап уларның язмышында сит ердә башкорт рухын күтәрү, бердәм булу бурысы ла һалынган да инде. Казан калаһында тарих биттәрендә уелып каласак сара. Бөтә Рәсәй Һылыукай 2020 башкорт һылулары конкурсы. Бәйге тәү тапкыр үтүенә карамастан гаризалар күпләп йыелды. Татарстан Республикаһында туып үскән кызлардан тыш вакытлыча яшәүче башкорт кызлары, студенттар майдан тотты. Әлбәттә Казан калаһында Һылыукай бәйгеһе үткәнен бик куанычлы итеп кабул иттек. Әлбәттә кызлар үзләре миңа язып караша башладылар. Мин әлбәттә берәүһенә лә юк дип әйтмәнек. Киң күңел менән аларны каршы алдык. Кемдәргә ярдәм кирәк ине, аларга костюм ягыннан ярдәм иттек. Кемдәргә номерларда ярдәм кирәк, аларга ла бию куештык, йыр хайлаштык. Бәйгенең шарттары һәм үткәрү тәртибе буенча кызлар үзләре менән туган телендә таныштырудан башлана. Иҗади бәйгелә үзен күрсәтергә һәм дефиле конкурсында һынатмаска тиеш. Исегезгә төшерәбез. Гүзәллек бәйгеһендә кияүгә сыкмаган, буе 165 см-дан да кәм булмаган 16ннан 25 яшькә тиклемге кызлар катнаша ала. Бәйге барышында жюри әгъзаларын иҗади номерларының төрлелеге, үзенчәлеге менән куандырды. Катнашучылар йыр, бию башкарды, фортепианола ла уйнаны. Тамашасы өчен зур булмаган концерт оештырылды. Сара йыр-моң менән үрелеп барды. Сәхнәлә дәртле беюләре менән танцына ТНТ, Dance Revolution проекты катнашучысы Нәркәс Юлдашева һәм рухлы, дәртле йырдары менән халыкара, төбәк-ара конкурслары лауреаты йырсы Зилия Бәхтиева чыгыш яһаны. Һылыукайдарның талантын һәм осталыгын Республика халык иҗады үзәге генераль директоры һәм Бөтә Рәсәй Һылыукай конкурсы проекты директоры Артур Алибаков, Республика халык иҗады үзәгенең халыкара һәм төбәк-ара хезмәттәшлек бүлегенең төп белгесе Эльза Таныбаева, MTV Mix телеканалы директоры, Һылыукай Бөтә Рәсәй конкурсы проекты башкарма директоры Евгения Машко, Башкортстандың атказанган артисты Элвин Грей, Һылыукай 2019 еңүчесе Лейла Шакурова, Татарстандың башкортлар корылтайы рәисе урынбасары Тимур Юсупов һәм Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академ театры хореографы, режиссеры Сәлимә Әминева эшләнә. Төбәк хайлап алу турында гран-при яулаучысы Лилия Арсланова. Лилия Арсланова, Самар районы, төбәк хайлап алу турында. Беренче мен бик шатмын, что Бөтә Рәсәй буйлап ошондой безнең Һылыукай конкурсы үтә башланы. Безнең кызлар, шулар үзенчәлекле матур. Мин хатта тирләп киттем. Бөтә кызлар матур. Саба районынан Казан Һылыукайы исеменә лайык булучы Лилия Арсланова 3 декабрь Өфө калаһында үтәсәк финалда Татарстан Республикаһы исеменнән чыгыш яһаясак. Беренче урынды Гөлшат Әхмәдиева, икенче урында Гөлия Султанова, өченче урынды Элина Әхмәтиянова яуланы. Бүгенге еңүемне мин лайыклы дип саныйм. Хәзер бик бәхетлемен, мин финалга үттем. Декабрьдә узасы конкурс. Мин дә анда Татарстан Республикасын яклаячакмын. Был сара ысынлап та байрамга әверелде. Оештыручылар билдәләвенчә, ике республика араһындагы дуслык күперенең ныклы булуын һәм артабанда Һылыукай бәйгеһен елда үткәрергә кирәклеген белдерде. Киләһе тукталыш Санкт-Петербург һәм Мәскәү калалары. Тулырак мәгълүмат Республика халык иҗады үзәге рәсми сайтында һәм социаль селтәрләрендә.